бик каты ашыкмаска кирәк дип. Чөнки сиңа язган һәр чак сиңа була. Яшь вакыттагы Рузиләгә мин киңәш бирер идем шуны, бик каты ашыкмаска кирәк дип. Чөнки сиңа язган һәр чак сиңа була. Аллаһ Тәгалә тарафыннан сиңа язылган икән, ул әлбәттә синеке була. Һәм дә инде менә төп киңәшләремнең берсе булыр иде бу. Әни исән вакытлар бит инде ул, яшь вакытта. Менә шул вакытта әнигә күбрәк игътибар бирәсе калган икән. Игътибар бирергә кирәк булган дип әйтер идем. Рузилә, синең бүгенге көндә ике хыялың бар. Аның берсе сәхнә, ә икенчесе журналистика. Шуңа күрә сәхнә ул кирәк яшь чакта. Син бар сәхнәгә, беренче хыялыңны тормышка ашыр. Ә икенче инде ул нәшер итү, журналистика. Син моны өлкәнәйгәч тә тәҗрибә туплагач, белем җыйгач, дөньяны күргәч, дөньяны гизгәч, бик күп кешеләр белән аралашканнан соң, тәҗрибә туплаганнан соң дагын икенче хыялыңны эшли аласың дип әйтер идем мин Рузиләгә. Әгәр дә хыялың бар икән, шушы хыялны тормышка ашыру өчен көн саен менә нәрсәдер эшләп, әкрен генә алга атлап барсаң, барыбер шушыңа ирешәчәксең. Хыял синең күңелдә, йөрәгеңнең түрендә булсын, һәм хыялсыз кеше канатсыз кош дип тикмәгә әйтмәгәннәр.